Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Жер участогын саклап калдылар, 51-нче комплекста керәзле элемтә вышкасы урнаштырмаячаклар. Мөселманнар изге Рамазан айын каршылыйлар, ураза вакытында үз сәламәтлегегезне ничек саклап калырга? Жер участогын саклап калдылар, 51-нче комплекста керәзле элемтә вышкасы урнаштырылмаячак. Бу хакта безнең төшерү төркеменә җирле халык хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, бер чыгарылышта без шауларның канәгатьсезлеге турында сөйләгән идек. Алар үз комплексларында станцияләр җитәрлек, шуңа күрә чираттагысы кирәкми дип басым ясады. Өстәвенә алар элемтә белән проблемалар кичерми. Халык белән оешма, Автозавод районы администрациясе һәм башкарма комитет вәкиле очрашты. Безнең 51-нче мәхәлләдә вышка урнаштырмакчы иделәр элемтә буенча. Халык бик катынык зарланганнан соң, бик күп җирләргә язганнан соң, шәһәр җитәкчеләре карар чыгардылар. Мэр города Наил Гамбарович Магдеев карары буенча вышканы урнаштыруны катгый тыелды. Без бик шат халыкны ишетүләренә. Булачак укытучыларны өйрәтәләр. Бүген 42-нче профиле лицейда Яршалы дәүләт педагогика университетының 3-нче ачык педагогик остаханәсе узды. Анда психологик педагогик сыйныф укучылары катнашты. Шалы укучылары гына түгел, биргә Түбән Кама, Баулы, Новороссийск һәм башка мәктәп укучылары да килгән иде. Бу проект нәрсә өчен кирәк һәм яшьләр фестивальдә нәрсә белән шөгыльләнә? Бу сорауларга җавапларны алдагы материалда яңгыратырбыз. Лидия Бахишева 10-нчы сыйныфта укый, кыз программист булырга хыяллана, ләкин математика яки физика укытучысы булу вариантында карый. Алган күнекмәләрен ул Яршалы дәүләт педагогика институтының 3-нче ачык педагогик остаханәсендә күрсәтергә планлаштыра. Такие мероприятия, они дают мне возможность попробовать себя в различных сферах, которые как раз-таки могут быть связаны с профессией учителя. Лицей майданчыгында 6 остаханә эшләде. Уен формасындагы беренче ноктада укучылар вожатый булырга өйрәнде. Вторая мастерская – это мастерская педагогической коммуникации, где дети разыграют разные педагогические ситуации и представят их в финале на презентации. Онда республиканың психологик педагогик сыйныфларынан 200-дән артык укучы катнашты. Оештыручылар сүзләренчә, проект булачак укытучылар белән эшләүгә юнәлдерелгән. Дать возможность тем ребятам, которые для себя определяют траекторию дальше выбора профессии педагога, пообщаться, получить новые знания, навыки, значит, еще больше убедиться в том, что та профессию, которую они выбрали, она верная, правильная и нужная. Моннан тыш Яршалы дәүләт педагогика университеты кискен проблемаларның берсе укытучылар кытлыгын хәл итәргә ярдәм итә. Педагогик вузда студентларны шул исәптән максатчан программа буенча да укыталар. Мы планируем довести число до 8. Сегодня уже на портале «Работа России» у нас зарегистрировано 4 целевика. Максатчан программа буенча Яршалы дәүләт педагогика университетында белем алган балалар шәһәр һәм республика мәктәпләрендә укытучы булып эшли башлар дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, яңалыклар. 28 февральдан 1 мартка каршы төндә мөселманнар изге Рамазан айын каршылыйлар. Быел ул 29 көн дәвам итәчәк. Бу вакытта дин тотучылар Коръән укыйлар, кояш байганчы ризыктан һәм судан тыелып торалар. Шуны да истә тотарга кирәк, озак вакыт ашаудан һәм эчүдән тыелу организм өчен стресс. Ураза вакытында үз сәламәтлегегезне ничек сакларга? Табибларның киңәшләрен безнең төшерү төркеме тыңлап кайтты. Рамазан айы дәвамында ризыктан тыелып туру мәҗбүри шарт. Йөкле хатын-кызлар сәламәтлеге буенча ураза тота алмаучылар искәрмә булып тора. Бу көннәрдә ашказаны, эчәк трактына зур йөкләнеш барлыкка килә ди 3-нче шифаханәнең 1-нче терапия бүлеге мөдире Динар Низамов. Безнең шикәр шире булган кешеләргә бик мөһимле даруларны дөрес иттереп эчәргә, алар өчен инсулин һәм глюкоза канда постоянно бер төрдә булырга тиеш. Шуның өчен ул кешеләргә ярамый. Шулай ук Рамазан аенда туклану рационын дөрес итеп билгеләү мөһим ди Динар Низамов. Безнең жир дигән продуктлар алар узак яналар, алар энергияны яхшы бирәләр. Бу яктан жирларда төрле була. Без яхшы жирлар турында әйткәбез, бу безнең морепродуктлар, оливковый, льняное масло, чикләвекләр барысы да шуңарга относится итә. Каты сырлар бик яхшы булачак, чөнки алар узаграк янып, кешегә узаграк энергияны бирә торган булачаклар.
Медиклар шулай ук ифтар вакытында җитәрлек су эчәргә киңәш итә, традиция буенча кичке аш өчен бәйрәмгә әйләнә һәм өстәлгә иң яхшы ризыкларны кую гадәткә керә. Тик күп ашарга ярамый. Табиблар шулай ук майлы һәм кыздырылган ризыклар ашарга киңәш итми. Беренчедән ашыкмыйча ашау, әйбәтләп чәйнәп ашау, су эчеп ашау, менә шу рекомендациялар яхшы булачак. Шуны да истә тотарга кирәк, ураза тотуның мәгънәсе көндез ризык һәм судан тыелып тору гына түгел, рухи яктан чистарыну, начар уйлардан арыну һәм башка төрле начар гынахларны адымнардан тыелуда. Рамазан ае мөселманнарга һәр нәрсәдә тәртип сакларга, мохтаҗларга ярдәм итәргә икәнлеген һәм Аллаһка якынаю кирәклеген искә төшерә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә 1 март Рамазан айының 1 көне сәхәр ашау 4 сәгать 18 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты акшам намазына 17 сәгать 6 минутка туры килә. Рамазан ае изге ай. Аллаһы Тәгалә бу айда җәннәт ишекләрен ача, җәһәннәм ишекләрен яба һәм шайтаннарны бугаулый дигән пәйгамбәребез. Шуңа күрә мөмкинлекне кулдан ычкындырмыйк. Бу айда яхшы гамәлләр кылыйк. Май чабу атнасы тәмамлана, алда ураза һәм православие динидәгеләренең постлары көтелә. Димәк, өстәлне төрләндерү турында уйланырга вакыт. Мәсәлән, диңгез аты ризыклары алырга була. Камчатка балыгы һәм улдыгы сезне түбәндәге адрес буенча көтеп кала. Грин сәүдә үзәге 1 кат, Керу автозавод проспекты ягыннан. Гордость Камчатского края, конечно же, красная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, прям зернышко к зернышку. Всем рекомендуем. Кызыл улдык, кызыл һәм майлы балык май чабу кыймагы эшлеге өчен бик яхшы туры киләчәк. Күңелле бонус диңгез продуктлары организмда бик яхшы үзләштерелә. Бәйрәм өстәленең тагын бер бизәге салкын һәм кайнар су белән ысланган балык булачак. Хит продаж — это у нас королевский лосось. Изумительная рыбка, очень нежная, вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Балык бары тик табигый утын төтенендә генә сана, шуңа күрә барлык файдалы микро һәм макроэлементларны саклап калырга мөмкинлек бирә. Бу фосфор, кальций, йод һәм тимер. Чавычу пробовала, вкусная чавыча, хорошая. Можно вот брать. Бутерброды, салаты. Белую брала. Очень вкусно. И детям понравилось, всем понравилось. Мы часто здесь покупаем красную рыбу, иногда белую, икру. Очень вкусная, свежая, хорошая. Сайлап алу өчен диңгез затлы ризыкларның 35тән артык түрі тәкъдим ителә. Яршалда Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе Грин сәүдә үзәге 1 кат адресы буенча 7 мартка кадәр эшләячәк. Керу автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Выбираете, где отдохнуть? Вас ждут прекрасный отдых, профессиональное лечение и море удовольствия в санатории Шифаласу и Жминводы. Республика Татарстан, Менделеевский район. Масленица без блинов с икрой, как Новый год без Деда Мороза. С 28 февраля по 7 марта. Свежие камчатские деликатесы от производителя. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Руки вверх бар. Праздник каждый день. Танцуй под хиты 90-х. Пой в караоке. Выигрывай призы на вечеринках. В Руки вверх бар. На Чумбике 40. 18+.